Свобода. Yok, bu pişmağın bir de. Әйе, ну типа аны бер пешмаган. Сәлам, Омск. Бүген сезнең белән Камилдән менә шушы стабилизаторны һәм телефонны тартып ала алучы кеше Тәбрис Яруллин. Бүгенге тапшыру атала нишләп Омск менә шушындый кабарада нишли. Кабарада. То есть форумда катнашыр урынына алар ниндидер злачный урыннарга йөриләр Казанда. Һәм концерт көтәләр, ниндидер тамаша. Мин аларны алырга моннан тартып алырга килдем. Stabilizatörümüzü alırım kilitli. Нинди сүзләрегез аларга бар менә бу хакта? Да, Казанда йөрүләре, туда-сюдан да, кафеларда ашаулар турында нинди сүзләрегез, фикерләрегез бар? Менә комментларда языгыз, лайклар куегыз, шер эшләгез. Все.